Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева. Исәнмесез? Капиталь ремонт шатлык кына түгел. 16-нчы комплекста яшәүчеләр балалар өчен мәйданчыксыз, ял итү зоналарысыз һәм тар тротуарлар белән калдылар. Хуҗасыз этләр шәһәрдәшләрнең тынычлыгын боза. Шаулар, сукбай хайваннарның артык күп булуына зарлана. Билеты булмаган балаларны транспорттан төшереп калдыру тыела. Дәүләт думасы бу хакта закон кабул итте. Татарстанда яшәүче тагын 62 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шаулда коронавирусның 7 яңа очрагы теркәлде. Соңгы мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 18 февральгә Татарстан буенча барлыгы 17427 авыру очрагы теркәлгән. Аларның 13992се терелгән, 118-е узган тәүлектә. Шаулда тагын бер сыйныф ОРВ аркасында карантинда кала. Бу хакта Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсе матбугат секретаре Миләүшә Җамалиева хәбәр итте. 8-гә төшерәбез. Татарстанда мондый сыйныфлар барлыгы 9, шуларның 8-е Казанда. Әлеге сыйныфларда укучыларның гомуми саны 253. Татарстанда карантинга тулысынча ябык мәктәпләр юк. Шаулда 1 сентябрьдән 3 балалы гаиләләрдән булган мәктәп укучыларын бушлай ашатачаклары. Бу хакта Наил Мәхдиев шәһәр советының йомаклау сессиясында хәбәр итте. Бүгенге көндә муниципаль мәктәпләрдә 8603 укучы белем ала. Башлангыч сыйныфларда 3100-дән артык бала бушлай кайнар ризык белән тәэмин ителгән. 4 һәм аннан да күбрәк балалы гаиләләрдән 1300-дән артык бала бушлай ашый. Уку елы башлану белән яңалыклар белән бәйле рәвештә бушлай тукланачак балалар саны 7000-дән артачак. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк. Бу мәгълүматлар әле муниципаль белем бирү мәктәпләре буенча гына. Тагын кадет һәм коррекция мәктәпләрендә бар. Шәһәр үзәгендә балалар мәйданчыгы һәм йөрү өчен урын юк. Шалотованың кайнар элемтәсенә яңа шәһәрнең 16-03 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Йорт территориясендәге юлны капиталь ремонтлаганнан соң хәл тамырдан үзгәрде. Җәүләргә тар тротуар калдырылды, диелә хәбәрдә. Ял итү зоналарда юк. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Илгиз Латыпов гаиләсе белән 16-3 йортында 40 елдан артык яши. Шәһәрдәшебез сүзләренә караганда, елдан-ел аларның ишек алдында машиналар саны арта бара. Шул рәвешле җәяүлеләр өчен шартлар начарлана. 2019 елда комплекста юллар капиталь төзекләндерелде. Бирдә юл катламын киңәйттеләр. Җиңел транспорт хәрәкәте өчен урыннар артты һәм өстәмә парковка урыннары оештырылды. Юллар торайды, машиналар якын тротуарга якын куялар. Хәзер бала чагага куркыныч ишек алдынан үтәргә дә юлның тиянышы. Аларга ял итәргә дә урын калмады хәзер. И машины много ездят, и тут дети выбегают, например, сразу вот машины, детской площадки нет. Вообще вот этот дом, который остался без детской площадки. Поле есть здесь, поле там, мэрия. Домовой детской площадки нету как таковой. Вообще неудобно здесь, неудобно. Даже туда вот через дорогу даже пройти никак невозможно. Все жалуются. Детьми вообще опасно, то детей выпускать вообще опасно. Ремжилстрой идарә итү компаниясына хәбәр итүләренчә, юл катламын капиталь ремонтлау барышында тротуарлар үзгәртелмәгән. Ял итү зоналары һәм балалар майданчыгы булмауга килгәндә, йорт проектында башка уен зоналарын булдыру каралмаган дип хәбәр иттеләр. Мы очень надеемся, что в рамках реализации программы «Наш двор» такая детская площадка в данном дворе будет обустроена. Предварительно работы по указанной программе по комплексу 16-му назначены на 2023 год. 2020 ел эчендә шәһәрдә 130-дан артык йорт яны территориясе төзекләндерелгән. Быел шулда республика программасы буенча 88 ишек алды төзекләндереләчәк. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Хуҗасыз этләр шәһәрдәшләрнең тынычлыгын боза. Шәһәрнең төрле микрорайоннарында яшәүчеләр сукбай этләргә зарлана. Шаултованың кайнар элемтәсенә Мәләкәс Аръягы, 65-нче микрорайон, Зәп бистәсенең 15-нче һәм 17-нче комплексларында, шулай ук 54-нче комплекста яшәүчеләрдән хәбәрләр килә. Биредә этләр Ак мәчет тукталышында җир асты кичүендә җыела. Безнең төшерү төркеме шундый адресларның берсендә булып кайтты. Ике ятак, ризык һәм сум. Сукбай этләргә яшәү өчен идеаль шартлар. Бер атна элек Ак мәчет тукталышындагы җир асты кичүенә 2 эт ияләшкән. Алар бирдә китәргә җыенмый, чөнки монда аларны ашаталар һәм ишертәләр. Кемнәрдер этләргә ярдәм итәргә ашыкса, икенчеләре моңа каршы.
Дети же ходят, дети подходят, могут и укусить. Они бешенство может заразить. Я отрицательно отношусь к людям, которые берут собак, а потом они им надоедают, они их выгоняют. Их наказывать надо, чтобы они вот... Они множатся. Не несут никакой опасности. Потому что, самое страшное животное для человека – сам человек. Но это же наша вина. Им больше негде ходить. Это вот то, что здесь они живут, это же тоже не выход, правильно? А другого выхода у них нет. Люди же ими не занимаются, их выбрасывают и все. Соқпай итлеріні тұту білен Горкомунхоз ұйышмасы білгішлері шығырләні. Хужасыз итлеріні тұту мәселелері бойынша 71, 74, 89 телефоны бойынша шалтыратырға керек. Олар итлеріні серләштірілі һәм прививкалар ясый. Білгішлер йорттар яндағы территорияда да жер асты кешеуінде де хайванларны ашатмасқа үнді. Бар тик шул ұшырақтағына олар үзләріне башқа еші урыннарын табачак. Лилия Гатина, Русланбек Мухамметов, Данил Фролов, Яңалыклар. Әгәр сезнең дә берәрнинди проблема борчыса, кешатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксындырган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Билеті булмағаны балаларны транспорттан төшіріп қалдыру тыйыла. Дәүләт думасы балаларны җәмәгать транспортынан төшіріп қалдыруны тыю хакында закон кабул итте. Яңалык җәмәгать транспортында өлкәннәр озатуыннан башка баручы 16 яшькә кадәрге балаларга кагыла. Яңа үзгәрешләр автотранспорт һәм шәһәрләрнең җир өсте электр транспорты уставларына кертеләчәк. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк. Яңа нормалар өлкәннәрнең балалар белән билетсыз йөрүенә юл куймаячак. Юл йөрү өчен түләүдән баш тарткан очракта олары якындагы тукталышта чыгарга тиеш булачак. Бывают случаи, когда детей без сопровождения взрослых высаживают из общественного транспорта, и они идут пешком в непогоду, в темноте, без возможности связаться со своими родителями. Здесь ведь и до беды недалеко. К сожалению, такие тревожные сигналы о жестокосердечных водителях общественного транспорта поступали ко мне из моего округа. Вчера мы приняли законопроект, которым мы стремимся исключить такие ситуации и, соответственно, повышаем безопасность детей. Мне кажется, очень своевременная и гуманная инициатива. Бу сезгә ишарәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән бүгенгә сау булашам, исән сау булыгыз. 19 марта. Концертный зал Сары Садыковой. Новые русские бабки с программой «Юмор». Приходите, люди добрые, и будет вам счастье. Телефон 34 40 64. С 15 по 21 февраля долгожданная продажа рыбных деликатесов прямо с Камчатки. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. ТЦ Грин, первый этаж. Качественная диагностика и эффективное лечение аденомы, простатита, эректильной дисфункции. Высококвалифицированные урологи. Клиника Урамед. Звоните 49 22 10.